Валентин Ушинский әкияте Аю менән бабай. Бер вакыт Аю менән бабай дуслашып алгандар да, бергәләп шалкан сәсергә уйлагандар. Бабай Аюга: "Тамыры миңә, япрагы һиңә булыр" дигән. Шалкан бик яхшы уңган. Бабай үзенә тамырын алган, Аюга япрагын биргән. Аю мыгырлап караганды. Ни хәл итһен? Шулай һөйләшелгән бит инде. Икенче ел бабай Аюга: "Әйдә тагыла бергә сәсәйек" дигән. "Әйдә" дип ризалашкан Аю. "Тик был юлы һин һабагын алырһың, миңа тамырын бирерһең." "Ярар" дигән бабай. "Минеңсә булыр." Был юлы улар бойдай сәскәндәр. Бойдай да бик шәп уңган. Бабай башагын, Аю һаламын алган. Аю тагы ла алданган. Шул көндән бирле Аю менән бабайдың дуслыгы ла беткән.